Сәлам, дуслар! Бүген без сезнең белән чечен халкының милли келәмен ясарбыз. Чеченнар аны истанг дип атый һәм киездән ясый, ә без аны аппликация ысулы ярдәмендә кәгазьдән ясарбыз. Бу кул эшләнмәсе өчен безгә әзер калып, буяу, пумала, җилем карандаш, кайчы һәм стакан белән су кирәк булыр. Келәмне ясауга керешкәнче чечен халкы турында видео карап китик. Чеченнар Төньяк Кавказда яшәүче халык. Алар Нах этно төркеменә керә. Кеше саны буенча чеченнар Россиядә 3нче урында тора. Чечня гаҗәеп табигате һәм бай тарихы булган Төньяк Кавказ республикасы. Таулар арасында урнашкан бу республика зур түгел. Аның мәйданы 16000 квадрат километр. Теләгең булса, Чечняны бер көндә урап узарга мөмкин. Дуслар, хәзер без кул эшләнмәсен ясауга күчәбез һәм аны әзер калыптан пөхтә итеп кисеп алабыз. Менә шундый туры почмаклык килеп чыкты. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Ә менә чеченнар нинди һөнәрләр беләләр икән? Борын-борыннан чеченнарның яраткан һөнәрләре келәм туку булган. Келәмнәр чечен халкының иен дә бизәгән, көндәлек тормышында да кулланылган. Алар тау халкының ие булган сакляның җир идәненә җәелгән. Йорт җиһазларын каплап һәм бизәп торган. Келәм эшләнмәләр, букчалар һәм йөк капчыклары тар сукмаклардан авыр йөкләр алып бару өчен кулланылган. Келәм ясау өчен киез табуда авыр булмаган. Чеченнар борын-борыннан сарык үрчетү белән шөгыльләнгән. Чеченнарның декоратив гамәли сәнгатендә агач эшкәртү һөнәре аерым урын алып торган. Чеченнар агачтан савыт саба, кухня кирәк-яраклары, умарталар һәм мичкәләр ясаган. Чечен халкында чыпта яисә циновка сәнгате дә алга киткән. Күк агач чыбыкларыннан келәмнәр һәм кәрзиннәр үрелгән. Металл эшкәртү һөнәре дә популяр булган. Чечен осталары металлдан корал, көн күреш кирәк-яраклары, савыт саба куйган. Алтын белән көмештән бизәнү әйберләр ясаган. Мәсәлән, борынгы көмеш билбавы көмеш пластиналар җыелмасыннан торган. Алар бер-берсенә овал, түгәрәк яисә туры почмаклы формасындагы каптыргычы булган шарнир белән беркетелгән. Шулай да чечен милли бизәкләре чагылышының иң асыл үрнәге ул чечен келәме яисә истанг. Мондый келәмнең уртасына милли бизәкләр чигелгән. Дуслар, ә без келәмнең урта өлешен буяуга күчәбез. Хәзер аппликация ясыйбыз.
Менә шундый матур келәм килеп чыкты. Ул чечен халкы милли бизәкләренең иң матур чагылышы.